Восток агрофирмасы кырларында моңа кадар кояшта янып торган сары көнбагышлар өлгөрүп башларын иген. Аграрийлар мойлы культура уңышын җыю белән мәшгуль. Механизатор Дамир Шәйгәрдәнов 40 елга якын комбайн штурвалы артында икмәк уңышын җыюда катнашкан алдынгы игенчеләрнең берсе. Хәзер исә Акрыс комбайнында көнбагыш суктыра. Зерновойларны бетереп, көнбагышка күчтек. Бүген беренче көн эшлибез көнбагышта. Көнбагыш әйбәт чыга, Аллага шөкер. Көнбагышның уңышы сөендерә ди белгечләр. Кара уңышны суктыручы комбайннар үзләре артыннан коры сабаклар гына калдыра. Көнбагыш бүртекләрен ташу өчен техникада берсен-берсе алыштырып кына тора. Прицеп такылган КАМАЗ машиналары суктырылган уңышны зәйлеваторына илтә. Комбайнерлар уборка кирип киттилер. Пока предварительный уңдырышлык 25 сетер артыграк бара. Отна 10 көн ичинде көнбагышны җыеп алырга планлаштырып турабыз. Зейбы суларында көнбагыш 3340 гектар мәйданда үстерелгән. Һәр гектардан уртача 25 центнер уңыш чыга. Һава торышлары уңай торганда аграрийлар 7-10 көн эчендә эшне тәмамларга планлаштыра. Адилә Брханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.